Hayırlı kün, hürmetli караучыларыбыз. Bugün bizning Dünya studiyasында qonaq бар. Яшәү еме дигән җырны кайсы татар гына белми икән. Әлбәттә, аның җырын да, җырчысын да татар тамашачысы яхшы белә, ярата, хөрмәт итә. Ничек дип әйтәсем килә? Менә татар халкының гимнына әйләнгән әлеге җырны башкаручы, Татарстанның ат казанган артисты Сирина Зәйнетдинова бүген бездә кунакта. Хайырлы көн, Сирина. Хайырлы көн, Гөлназ ханым. Сирина, менә сине Dünya студиясына күптән чакырасым килә, ләкин ничектер форсат тимиме, Худайдан вакыт җитмиме. Ниһаять, менә бүген Худай кушкач күрештек, очраштык. Илһам Шакиров туган көндә очрашуыбыз да юкка гына түгелдер. Чөнки синең күңелең моң белән сугарылган, моң белән яратылган дип әйтәсем килә. Менә бу моң сиңа каян, кемнән күчкән, Сирина? Бу моң миңа калса әти-әниемнән күчкән. Чөнки алар икесе дә шул хәтлек җырга гашыйк кешеләр, икесе дә бик моңлар. Әнием кичкенә чактан инде, бала чактан, яшь чактан дип әйтсәм, дөресрәк булыр, гармонда уйнап, әтием дә шулай. Алар икесе дә белемнәре булмаса да, менә истә калдырып, әйтәр бит әле, колакка аю баскан, менә аларның инде ул, димәк, яшь вакыттан ук инде шундый сәләтләре музыкага сәләтле булуга карата, менә көйне ишетәләр дә, алалар да баянны, шушы көйне телләргә салалар да. Ул менә инде миңа калса, ул табигатьтән күчкән таланттыр дип уйлыйм инде мин. Буларның колакларына ой басмаган. Әйе. Димәк, әтиләрнең колакларына ой басмаган, дөрес итеп әйтеп, менә хәзер сез фикеремне дөрес итеп әйтеп бирдегез. Һәм инде җырга да бик тавышлары бик матур иде. Әтиемнең инде иде дип әйтәм, чөнки әтием бакыйлыкта, бүгенге көндә әнием дә бик моңлы. Тик менә алар икесе дә бик, ничек дип әйтим, тыйнак дип әйтим инде. Оялчан булулары, холыклары шундый булганга инде. Алар umuman инде авылда үскәнгә үзләренең шушы талантларын әниемнең укыйсы килгән булган. Музыка училищесына кирип укыйсы килгән. Әмма ләкин Казанда туганнар булмаганга әби җибәргә курыккан. Сирина, курыктым икән. Менә бит инде электән үк авылда шундай бер бар, артист ул анда киткән кеше инде дип сөйлиләр иде. Менә димәк, әниең сине курыкмыйча шу артистлыкка, җырчылыкка җибәргән? Әйе, алар миңа икесе дә канат бирделәр. Икесе дә мин җырчы булам дигәнгә бер кашын да якшалмадылар. Минем белән бергә, минем белән һәрбер уңышыма, һәрбер чыгышыма, һәрбер мин сайлаган җырны, сүзләрен, музыкасын бергә без аракта тыңлыйбыз, әйме. Менә минем белән һәр вакыттадыр. Әти ясаган кабада җанарым җырлый җырлый, кулымда әни йөршыды, әйләнә зырлый зырлый. Ей кыз бала, моңайым әле түз бала, юк сынап туган йортым, гомәридә кыз бала. Ей кыз бала, моңайым әле түз бала, юк сынап туган йортым, гомәридә кыз бала. Дөнья кыларын күрмәгән әнием яшагында, ул җылыларын тоямын шул җитез ырчыгында. Ей кыз бала, моңайым әле түз бала, юк сынап туган йортым, гомәридә кыз бала. Ей кыз бала, моңайым әле түз бала,
Ömer'de kız bala. Senin mine sen bitinde yer jırşı. Min yer jırşı dep aytam, senin mine ijatыңны men күзәтеп киләм. Булды шундый вакытлар, син башкалар кебек ничектер эстрадага шау-шулы җырлар алмадың. Син салмак кына, моңлы, менә халыкның гына үтеп керә торган җырларны сойлап үзеңнең иҗатыңны дәвам иттең. Булды шундый вакытларда ни формал дип әйтеп теге телевидениега, радиога алмаган вакытларда да булды дип беләм мин. Менә ничек уздың син шушы этапны? Бу бит инде җиңел түгел. Үз тамашачыңны табу. Аллага шөкер, бүгенге көндә минем җырларымны тыңлаучы тамашачыларым бар дип әйтәсем килә. Шул чорда бик авыр иде. Дөрестән дә кайсы радионы гына алмайсың икән име? Анда заманча хәзерге тыңлаучылар нәрсә кирәк? Алар бит инде шоу хәзер күбрәк. Әйе. Тиз җырларга бик мөкибән бит инде хәзер тамашачылар. Әмма ләкин ул җырлар узып битән бирле кайчан кабатламасын иде. Барыбер баянга җырлау, моңлы һәм матур җырларга күбрәк басым куясый башладылар дип әйтәсем килә. Мин дөрес әйтеп киттегез, тайпылмадым юлымнан. Чөнки минем үземнең күңелем халәтем шундыйдыр инде ул. Мин рәхәтләндереп үземне, ул моңлы җырларымны, гомумән дөрестә дә миндә тиз җырларым да бар. Ул бит гел моңландырып кына түгел. Ул җырларда әзрәк биеп таласың, селкенеп таласың, тамашачы да җал итеп ала, чөнки концерт буе моңлы җырны тыңлап, уйлап утырырга авырдыр дип уйлыйм инде. Әгәр дә башкарырга үзеннән үзе чыгам, авыр түгел. Рәхәт. Менә беләсеңме, мин синең иҗатыңны беренче тапкыр, әле сине белгәнче, күргәнче, җырыңны ишеткәнче, синең турыдагы иң яхшы фикерне ишеттем Татарстанның халык артисты Фирнат Салиховтан. Ул әйтә, менә безнең Сирина бар, их тыңлап кара әле шуның җырлаганын дип. Менә Фирнат әйткәннән соң мин синең иҗатыңа игътибар итә башладым. Шулаймы? Әйе. Һәм Фирнатның ул беркайчан да ялгышмый. Һәм ул чыннан да синең иҗатың башкаларны кына ошамаган, менә халыкның җыр, моң ярата торган халыкның, зыялы халыкның күңел кылларын яулап ала торган тавыш синең тавышың. Менә иң беренче сәхнәгә күтәрелгән җырыңны атап кит әле. Иң беренче сәхнәгә күтәрелгән җырым ул минем әйтегезсә, менә танытканмы? Әллә иң беренче җырлаганмы? Иң беренче җырлаган менә сәхнәгә синең җыр белән килеп чыкты. Иң беренче җырлаган, мин әйтәсем килә, иртәдә генә торам юлга чыгам. Ул Гөлҗанәшева. Сүзләре инде ки халыкныкы. Шул җыр белән иң беренче сәхнәгә адым ясадым мин әйме. Ана иң беренче мин әйтәсем килә 2002 елны укытучым, остазым Венера Хатунның концертында юбилей кичәсендә булды. Опера һәм Муса Жәлил исемендәге опера һәм балет театрында булды бу. Шунда баянга җырлаганым хәтерләм иң беренче тапкыр. Сирина һәр шуның бер бүлек җырлап китә, җырлый аласыңмы? Җырлыйм. Әлбәттә, аны төнне торгызып уятып җырла дисәләр дә, ул җырда мин башкарам. Чөнки ничектер ишеттем дә, әле ул вакытта мәктәп баласы идем. Өйрәндем дә, укырга кергәндә дә шул җырны җырлап кирдем мин. Менә үзенә күрә җиңел дә шунхатлык, аннан тора бара сүзләренең тирәнлеген ничек аңлаган белсәң, Гөлназ апа. Иртәдә генә торам юлга чыгам, курай кисеп алам камыштан. Нигә моңлы син дип сорамагыз, моңлы бала булдым тумыштан. Нигә моңлы син дип сорамагыз, моңлы бала булдым тумыштан.
бала булдым тумыштан. Рәхмәт, Сирене. Менә синең тавышыңда бута булмый, бүген дә радиодан тыңлап киләм. Радиода бит инде җырларның авторлары да кем башкаруы да әйтелми күп очракта. Ләкин синең тавышыңны җырчылар бик күп булса да, синекен башкалар белән бутап булмый. Менә шундый үз юлыңны тапканың өчен һәм халыкка үз репертуарың белән барып җиткәнең өчен дә рәхмәт сиңа. Син бит менә җырларны сайлаганда үзеңгә ошамаса, үзгәртә аласыңмы? Яисә үзеңгә ошамаган җырны бөтенләй алмыйсыңмы? Җырны тәкъдим иткәндә мин сүзләренә дә, көенә дә бик игътибар итәм, әйме. Әгәр дә җыры бер төше җитешсез булса, я менә минем тавышыма бәлки бик иркенрәк булса, ни буенча инде диапазоны буенча миңа җайлырак булсын өчен, әлбәттә, без бергә автор белән дә, көй салучыга, композитор белән дә бергәлектә иҗат итеп, җырчыга уңайлы иттереп эшләп була бит аны. Ул бит иҗат. Дөрестән дә менә мин ничек яздым, шулай гына булсын дип әйтү миңа калса дөрес түгелдер дип уйлыйм инде мин. Гомумән әйткәндә, җырны үзең аша үткәреп кенә, бер-ике тапкыр җырлагач кына аңлыйсың, синеке микән, юк микән ул дип. Шуңа күрә кийин әз булса да җырчыга җайлы булсын дип, миңа калса һәрбер композитор җайлаштырып, уңай булсын өчен, җайлы булсын өчен үзгәртеп була дип уйлыйм мин. Син үзеңдә көйләр язасың, ялгышмасам. Әйе. Ничә җырың бар? Минем хәзер санап китсәк, күңелдән генә санап алыйм әле. 4 җыр бар. 4 җыр. Ул да булса, җырларым сезнең хактан, инде Гөлфия Шакирова сүзләренә, аннан соң Гөлнара Пазатулова сүзләренә моңлану җырыбыз, үзебезнең туып үскән туган авылым турында Гөлүсә Панугаева сүзләренә үрнәгем дигән җырым. Шулай иттереп, тагын бер матур җырыбыз бар. Ул да булса язмышымның кояшы Гөлнур Галимова сүзләренә салынган. Алар барсы да моңлы. Шундый рәхәт, тыңларга рәхәт җырлар дип. Үз күңелем кушканча? Әйе, үз күңелем. Кайсын җылы-җылы язам, кайсын сөйнә-сөйнә язам. Һәрберсе күңелемнең бер халәте, җылылыгы, яшәүнең бер кисәге дип әйтәсем. Килә инде менә тормышымның. Менә син үзеңнең иҗатыңнан канәгатьме, Сирене? Мин иҗатымнан бик канәгать. Бик канәгать, чөнки мин җырлыйм үзем теләгән җырларны, үземә ошаган җырларны. Миңа берсе дә менә моны син җырла, син җырласаң гына җырчы буласың дигән җырлар түгел. Әлбәттә, мин яратып, үземә рәхәт булган, ул да булса туган як, минем өчен бик күңелемә рәхәт инде ул темалар, әйме. Әти-әнигә карата, гомумән яшәү тормышы, яшәү яме, яшәүнең мәгънәсе, шул сүзләрдә чагылса инде, җырны тыңлаганда тыңлаучы үзенә нидер бер рәхәтлек алырга тиеш. Сагыну хисеме. Әлбәттә, елмаеп та, сикереп тә, сөйнеп кенә яшәп булмый бит инде. Кайгылы чакларда була, әйме. Әлбәттә. Күңел халәте төрле була кешедә, тыңлаучыда. Төрле тыңлаучыга төрле җырларым бар дип әйтсәң дә була инде минем. Сирене менә син башкарудагы яшәү яме дигән җыр. Менә мин аны үземнән генә чыгып әйтәм, ниндидер авыр вакыт булып китә бит әле, яши алсаң иде гомер буе дигән сүзләре теле чына килә, көй килә, моң булмаса да менә ул күңел турында яши. Менә бу җыр ничек синең кулыңа килеп эләкте? Яшәү яме минем җыр тормышымда, җырчы тормышымда ул бик зур роль уйный. Ул җырыбыз Гөлнур апа Азатулова сүзләре дә һәм кие. Көннәрнең бер көнендә бер 7-6 еллар үткәндер бу җырны халыкка, җиһанга ишеттерүгә, җаранга дип әйтәс килә. Миңа Инстаграм, юк, вакытта Инстаграм юк иде. ВКонтакте шелтәренә Гөлнур апа язып салды. Сирне без таныштык, языштык, баштан әйме. Сеңлем ди, шундый бик матур сүзләрем бар ди, җырым бар ди, тыңлап кара әле ди. Гөлнур апа җибәрде дә. Гөлнур апа мәтәм, сез җырлаган, үзегез җырлаган аудиосына җибәрегез әле дип тиз генә шелтәргә WhatsApp'та юк иде ул вакытта. Почтага җибәрде. Почтага җибәреп, тиз генә компьютерга алып тыңлыйм. Үземнең шундый хәтле күңелләрем тула инде. Бау бигрәк матур җыр дим инде, әйме.
Гөлнур апам әйтәм, ничек иҗат иттегез, ничек чыкты бу җыр дим инде. Сеңлем ди, минем бик авыр чагымда, күңелемнең шундый авыр мизгелләре, Азат абыең авырган чакта, үзем кисек дәрәҗәдән карыйм ди. Кеше машиналар, тыз-быз чабалар, кеше кайдыр бара ди. Менә шуның хәтлек йөрәгем әрнегән чакларында язылган шундый җырым ул минем дип. Менә шуңа күрә бәлки ул канатлы да булгандыр. Кешенең шуның хәтлек авыр вакытында иҗат ителгән җыр нинди канатлы булып. Аның әйтәсе килгәндер миңа калса бу җыр белән. Бирешмәгез, ничек авыр булса да яшәргә тырышыгыз. Менә яшәргә сезгә менә шушы җырым канат булсын дип, рухыгызны бер кайчан да төшермәгез, рәхәт онытмагыз. Әгәр дәген бүген яңгыр яуса икән, иртәгә аяз була дип, шушы җырны халыкка Гөлнур апа шулай дип, үзенә авыр булса да кешегә нидер рәхәтлек бирсен. Шушы өмет чаткылары, шушы җыр белән өмет булсын, өметле булсын дип язгандыр дип уйлыйм. Һәм шуны бөтен татар дөньясы күтәреп алып, кемнәр генә җырлый менә. Шулай ук ансамбльләрдә җырлыйлар. Баянга үзешчәннәр дә җырлыйлар. Мен профессиональ җырчылар да менә берәр мәҗлескә барасың, туйгамы, юбилейларга чыгыш ясыйбыз бит инде, әйме. Шундый чаклар булды Гөлназ апа. Сиңа сеңлем, без синең бүген сүз әйтәбез дә, яшәү өмеңне җырлыйбыз әле. Син ошуланма, әмма мин беләм син җырларың күп бит инде, җырларсың әле дип, шундый чакларда булганы булды. Дөрестән дә гади менә мәҗлеснең кунаклары, мәҗлестә булган кунаклар шул җырны, ул чөнки шундый җырлау да рәхәт бит аның, әйме. Шулай яшәү дип матур иттереп җырлыйлар. Ясаң идек тормышыңда, ялган ялгышларга абынмый, бәхет биреп һәм бәхетле булып, үткәннәргә бер дә карамый, бәхет биреп бәхетле булып, үткәннәргә бер дә карамый, үткәннәрне бер дә сагынмый. Рәхмәт, син менә бүген көндә бәхетлеме? Әйе. Мин бүгенге көндә бәхетле, минем гаиләм бар, Аллага шөкер. 17 яшь тутырып, инде тиздән 18-лә тутыра, кызым бар. Без аның белән дус та, без аның белән сердәш тә, без аның белән бергә үстек. Иңгәен куеп, уртага салып, сөйләшердәй, Аллага шөкер, балам бар. Ирем бар. Минем иҗатымны кабул итүче, минем җырымны кабул итүче, миңа канат куйчы, минем белән бергә булышы минем тормыш иптәшем Айратыма рәхмәт. Әлбәттә, бу араларда минем ничек дип әйтсәм дә, ул минем йөрәгемнең ярасы бер кайчан да ябылмас, ул китек булыр, тора бара бәлки җиңелрәк булыр, әмма ләкин тора яшәгән сайын авыррак була дип күптән түгелгән әтиемне югалттык. Газизебезне көтмәгәндә концертым алдыннан әтием өзелде.
Тормышым аст-өскә килде. Әмма ләкин аның хакына ул минем җырлавымны бик ярата иде. Горурланып яшәде минем белән. Менә Индия киносы бар бит әле. Джейми Пой. Менә анда әнисе, ул вакытта әнисе вафат булган име? Ул геройның. Миңа да Сиринә җырла дип үземә менә яңадан сәхнәгә чыгарга көч биреп, ул да әтием дә мине күреп торадыр, миңа көч биреп торадыр дип әйтәсе килә инде. Яңадан сәхнә авыр булды, баштанрак күңелләрем туладыр. Моңа җырларны гомумән әле хәзер дә җырлыйм җырлаганда. Әмма ләкин җырчы кеше сәхнәдә булырга тиеш. Ничек авыр булса да, тешеңне кысып, без бит инде елмаерга тиешбез. Йөрәгебез ут белән җанса да, гөрләп җанса да, без җырларга тиеш. Халыкка хезмәт итәргә тиешбез без. Чөнки инде Аллаһ Тәгалә тарафыннан миңа шундый талант бирелгән. Гомумән мин аны шундый авырлы, кайгылы вакытларымда җырлап үземә көч алырга тиеш дип уйлыйм. Бу бүтәнчә мөмкин түгелдер ди минем. Әниең исән сау туганнары. Әнием, Аллага шөкер, әнием исән сау була күрсен. Әниемә карыйм да, bütün балачагым күз алдыма килеп баса. Бәхетле балачаклар. Мен хәзер дә мин бик бәхетле, чөнки мин шундый яхшы тәрбия алдым. Әти-әнием мин бик мәхәббәтле булдылар. Алар минем өчен маяк булды бүгенгә кадәр. Миңа көч биреп яшәделәр. Авыр вакытларымда да бергә булды, беркайчан тәнкыйтьләмәделәр. Әти-әни балаң әзрәк абынса, күбесе тәнкыйтьләп, барыбер баласын ярата. Әти-әни һәрбер әти ярата бит инде баласын, әйме. Әмма ләкин шундый вакытлар була. Менә шайтырып ни дип аласы килә баланы. Сенче баласы килә. Шимите баласы килә. Дип менә шайтырып аласы килә, әйме. Ул чакта инде әнием бик сабыр хатын. Сабыр итеп, аңлатып, алга таба яшәргә омтылып, узыр әле дип, бердә борчылма дип, менә алга таба яшәргә көч бирә торган ханым минем әнием. Бүгенге көндә без 3 кыз, мин иң олысы, без 3 кыз гаиләдә. Казанда әнием, кечкенә сеңлемнең бәбәе бар, яшь бала, әнием караша, шуңа күрә ничек авырылмаса да. Гөлназ апа быел апрельдә әтием белән бергә яшәгәннәренә 39 яшь булган булыр. 39 яшь иңгән куеп, иртә кич бергә, көне буе бергә, әйбит инде менә, 3 бала үстереп, мәхәббәт җимешләре, бөтен нәрсәне бергә һәр сулыштан бер-берен аңлап яшәгән кешене югалту, ул бик авыр. Мин аны әниемнән аңладым. Ул бүгенгә кадәр сагына, без аларга күңелсезләнергә бирмибез. Гел шалтыра төшеп, гел бергә инде, гел сөйләшеп, аралашып торабыз. Барыгыз да Казанда инде. Барыбыз да Казанда, барыбыз да тормышта. Менә әтием сөйнеп киткәндер инде. 3 кызын да урнаштырып, инде кияүгә биреп, туйларында булып, аныкларын күреп, әйе, сөйнеп киткәндер дип уйлыйм. Нинди авыр булса да, авыр белән китте ул. Хәзерге менә бу замана шире инде, хәзерге замана шире белән 10 ел йөрәк белән авырып, әнием бала кебек карады аны. Иртә кич дарулар эчертеп, тәрбияләп, тәмле ризыклар ашатып, бөтен авырлыкны үз иңенә алып, әни, чөнки йөрәк белән авырган кешегә авыр күтәргә ярамый, авыр физик эшләргә ярамый, борчылырга ярамый, бакчада эшләргә ярамый, борчылырга ярамый. Бер кырын сүз әйттермичә, тидерттермичә, әтиемне тәрбияләп, саклап, 10 ел дәврендә йөрәк белән авырган кешене тәрбияләп карале син менә Гөлназ апа, нинди авыр ул бит әле әниең дә түгел, балаң да түгел, бит ирең. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бездән әни безне айырмасын инде. Бергә шулай яшәп, без инде аны бик кадерлибез. Икенче канатымда сынмасын. Исән сау булсын. Исән сау булсын. Әле яшьләр бит. Әле яшьләр, берсен дә яшьләр бит әле. Яшисе дә яшисе.
Сирине кызыңның артист булуын телисеңме? Кызым артист, ул бит инде Гөлназ апа минем уже артист. Беләм, сезнең дуэтларыгыз бар. Ул минем иде. Аның бер секунд жүктер җырламыйча. Мен әйтәм, тагын бер артист үскән икән дим. Инде кая барсын, инде дөрестән дә минем җырларымны тыңлап үскәчтән инде телевизордан караса, сөенә инде җырларымны. Гомумән минем халык җырларын җырлаганда, моңлы җырларын җырлаганда, әни ничек башкара аласың син? Минемчә җырлап карамакчы була инде, ләйме? Җырлый ул, аның үзенә күрә үзенә бер хас моңы бар ул баланың, әйме? Менә синең кебек әни менә тагын менә ниләреңне милизм урысча әйтәм, менә ул милизм дип атала бит әни ул. Ничек татарча ничек тәрҗемә кызым әйтәм, ул күңел халәтедер инде ул шундый дим инде. Моңлану дип әйтеп тә карыйм инде. Юк, әни моңлану это ул дөрес сүз түгелдер, ул моңлану ди. Моңлы это мелодичный ди. Тәрҗемә иткәндә. Менә ничек әйтергә микән ул синең ул ди тавышыңны менә бурмалар ясау ди. Кызым әйтәм, махсус ясамыйм бит, мәтәм үзеннән үзе чыга дим инде. Шулайдыр, шулай әни әйтеп природа дигән була. Табигать сиңа шулай биләп иткән дип куя инде ул балакаем. Җырчы буласы килә аның. Син каршы түгел? Мин каршы түгел. Әтисе? Әтисе дә каршы түгел. Менә Гөлназ апа, мин үземә килгәндә, бәлки әти менен катырак торып, син бит инде булай да җырлый беләсең. Нишләп бүтән һөнәргә әйдә укырга бар дигән булсалар, бәлки мин анда аларга үпкәләгән булыр идем. Әлбәттә. Менә мин Эльвинага әйтеп карыйм инде, кызым әйтәм, бәлки баштан бүтән башка һөнәр үзләштерсең, укырсың бүтән һөнәргә. Син булай да җырлый беләсең инде. Әйе, менә җырларга бер качан да соң түгел дип, бер яктан сәхнә бит матурлыкны, яшьлекне ярата. Әлбәттә. Әнием дип уйласам да, дөньяларым яктыра. Куенына сарылам да, кояш көнләшеп тора. Минем өчен иң гүзәл ул, бар дөнья гөлләреннән. Балам дип яратып дәшсә, балтама телләреннән. Алсу алмам бит син минем, алтыным саф көмешем, изге күкләрнең бүләге, иң кадерле кешем. Алсу алмам бит син минем, алтыным саф көмешем, изге күкләрнең бүләге, иң кадерле кешем. Сирине менә бит инде гастрольләр дә күп. Бөтен дөнья татар конгрессының юлламасы буенча да күп йөрисез гастрольләргә. Менә гаилә ничек кабул итә, менә балаң, ирең? Алар минем ничек сөенеп кайтып кергәннәрен күрәләр инде, арсам да барып күңелем шатланып керәм мин. Алар белән сөйләй. Чит төбәктә булган безнең татарларыбыз үземнең җырларымны, үзебезнең халык җырларыбызны, безнең татар җырларын җырлап китү. Аларны тагын да ничек дип әйтим, алар бит кайвакытта карыйсың күзләренә яшьләр тула. Рәхәтләндереп, минем белән җырлашып, мин самолетка утырганда яки поездга, автобусга утырганда, мин нинди зур эшләп кайтканымны беләм, һәм мин аны кайткач сөйлим бит барсында, гаиләмә, Айратыма, Эльвинама. Төнге йокылар йокламаган була. Килеп төшәсең, 2 сәгатьтән сәхнәдә булырга тиешсең. Шыгырдап кишер кебек бизәнгән, матур, елмаю йөзле, күлмәгең үтекләнгән булсын, әйме. Чыгып тамашачы алдында ничә чакрымнар аша үтеп чыгарга кирәк бит инде, җырларга чыгыш ясарга кирәк. Ул ничектер ынтыла сәхнәгә чыгасың да, ул алкышлар, ул сине зарыгып, гомумән мине генә түгел, гомумән безнең татар артистларын кайсы төбәккә, кайсы чит илгә барасыңмы, Рәсәй буйлап йөргәндә дә сагынып, зарыгып, сусап көтәләр безне. Идә инде аңлыйлар. Авыр булса да түзәләр. Чөнки кызым да ашарга пешерә белә, ирем дә ашарга пешерә белә. Яни хәзер бит инде WhatsApp шелтәре, Telegram шелтәре, видео, бөтен нәрсә бар бит, сөйләшеп алабыз. Мин сизәм инде алар, мин аларга җитмим. Кайбер вакытларда икенче көнне, уже икенче көн кунгачтан, әгәр ерак
сәфәр булса, шул вакытта мин аны сизәм, алар миңа сизетмиләр. Көтәләр мине сагынып, шулай şeylerin koyup, ашарларга пешереп, кызым инде әнием нәрсә телисең, нәрсә пешерим дип, шулай көтеп мин өймә рәхәтләндереп кайтам. Зур бәхет. Зур бәхет, әйе. Сиренә менә тиздән синең Алла буйырса үзеңнең концертың булачак. Менә нинди хисләр кичерәсең, нәрсә көтәсең ул концерттан? Гөлназ апа, ул концерттан бит минем кичектерелгән концерт дигәйме. Анда минем барлык яшәү яме дип аталган программа. Дөрестән дә анда һәр җырларның төрлесе җырлар. Хыянәт, бәхетле чак, моңлану, яшәү яме, бишек, туган ягым, туган авылым. Гомумән шундый җырлар тупланылган ул концертымда. Тамашачы күңелендә булган уй, хисләр, тормыш дәврендә кичергән мизгелләр, алар барысы да шул концертында булачак. Әйме, җырлар белән әйтәсем килә. Концертымның режиссеры Раил Рамазанов, без аның белән клипларда төшердек инде Раил белән. Нишләптер ул минем күңелемне аңлый, рәхәт аның белән бик матур гына сценарий язды. Шулай итеп, тамашачыга күңелемдә булган уй хисләремне инде бит хәзер сәхнәдә, әгәр ялгышмасам, 15 ел үтеп тә киткәндер инде. Мин укып 2007-дә мин укып бетердем. Нәкъ 15 ел. Нәкъ 15 ел. 15 ел дәврендә җыелган иң матур җырлар концертта. Миңа калса, мин борчулы әлбәттә, дулкынланам. Ул бик җаваплы, тамашачы янына чыгу һәрбер. Ничек инде син һәрвакыт нигә сәхнәгә чыгасың, ничек борчыласың? Һәр җыр сайын борчылам, һәр җыр сайын дерелдәп торам. Синең концертың булгач, сине яратып килгән тамашачылар була бит инде, әйме. Шуңа күрә анда инде тамашачы белә элемтә, әгәр син ихлас икән, алар сине күтәреп алалар. Әгәр син чыгасың да, эй, җырладым да, кайтсыннар да китсеннәр дип кенә чыгасың икән сәхнәгә, тамашачы шундук сизеп ала. О, менә беренче рәтләрдә карыйсың йөзләреннән, күзләреннән, алар синең белән рәхәтләндереп, борчылып синең өчен, мөкиббән калып, бергәләшеп синең белән ничектер аралашу барлыкка килә, җыр аша. Җыр аша аралашабыз бит тамашачы белән. Инде Алла бирсә, 26 февральдә кичектерелгән концертым Чулпан мәдәният үзәгендә миңа калса җыр бәйрәмемдә барсында көтеп калам инде, әйме, килгән тамашачыларга исән сау булсыннар, барысы да килә алсыннар дигән теләктә. Минем өчен дә тамашачыларым һәм минем гаиләм өчен дә бу бик зур көн була дип әйтәсе килә инде. Чөнки бик әзерләнәбез. Дөньяларыбыз тыныч булсын, концертларыбыз матур гына үтсен иде дип әйтәсе килә. Шундый теләктә. Синең эш кыз ишегездә җырлыймы? Ишебездә җырлый, ишебездә дә тавышлары бар. Дип әйтәсе килә. Олы сеңелемдә инде Гелинем бик моңлы тавышлы. Аны без инде Алла бирсә концертта махсус әтием исән вакытта әтием кыша дигән җыр язырга, ни кышагы дигән. Әлбәттә бик авыр булыр инде ул безнең өчен. Мин аны ишегездә җырлыйсыз. Ишебездә нәкъ шуны эсрайсың белгән, ишегездә сәхнәгә чыгып җырламыйсызмы? Әйе. Менә белгән кебек сорап та куйганмын. Сиринә, синең иҗатыңның башы дип әйтәсе килми, уртасы да түгел. Башлангыч чоры гына дип әйтик. 15 ел артист өчен бер нәрсә түгел. Алла бирсә, әле синең җырлыйсы җырларың күп булсын, менәсе урларың биек булсын. Сиңа алга да алга матур җырларың белән халкыбызны, татар тамашачысын сөендереп, узак иҗат итәргә язсын. Амин. Рәхмәт яусын сезгә. Халкыбыз да, татар тамашачысы да сине ярата, иҗат уңышлары сиңа. Рәхмәт яусын. Рәхмәт сезгә. Шундый матур тапшыруга чакырып, шундый матур җырда әңгәмә кырып утырды Гөлназ апайны. Рәхәт булды. Рәхмәт сезгә. Үзеңгә рәхмәт, Сиринә. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта яраткан җырчыбыз, Татарстанның атказанган артисты
Сирина Зайнетдинова булды. Дуслар, онытмагыз, әгәр дә Сиринәнең җырлавын ишетәсегез килсә, 26 февраль көнне Чулпан мәдәният сараенда Сиринә белән якыннан-якын очраша аласыз. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Кадерле тамашачыларым, мин Сиринә Зәйнетдинова. Сезне яшәйәме дигән өр-яңа программама чакырып калам. 26 февраль Чулпан мәдәният үзәге башлана 18:00 минутта. Бер нигә дә карамыйча, хисләрне зая итмичә генә бу тормышның ямен табып яши. Яшәү матур, яшәү шундый матур. Дусларыма